Сәлам, сәлам, кызлар, егетләр, абзый, апалар. Безнең Азатлык радиосында яшьләр тапшыруы һәм бүгенге кунагыбыз Булат Нигъмәтуллин. Булатның бик тә шундый мәшәкатьле вакытлары, чөнки апрельдә аларның Дилә белән, Дилә Нигъмәтуллина белән концерт булачак. Концертка әзерләнеп йөри дип аңлыйм. Безнең өчен мөһим концерт инде. Ун еллык юбилей концерт. Ә, менә бит юбилей да икән әле. Әйе, шуңа күрә монда инде бу концертта 10 ел эчендә без нинди дәрәҗәләргә җиткәнбез икән, нинди мөмкинлекләребез барлыгын шунысын барысын да күрсәтәсе була инде. Менә ничек бара процесс чыннан да әзерлек? Билетлар сату, синең администратор бармы аерым, ярдәмчеләрең бармы? Алар конкрет бер генә кеше түгел, берничә кеше эшли, распространительләр, администраторлар дип әйтим, кассалар эшли әлбәттә инде. Уникс концертлар залы кассасы, Бауман уртасында бер касса бар, аны барсы да белә. Шунда аннан соң безнең колхоз базарында касса бар. Шунда билетлар барысында да бар инде. Сезнең ниндидер иганәчеләр бармы? Ярдәмчеләр, байлар, бай дусларыгыз? Бай дуслар, бай дуслар, әлбәттә, алар бар инде. Һәрберсе мөмкин булган хәтле ярдәм итәргә тырыша. Аларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Чыннан да, чын күңелдән алар һәрвакытта ел саен менә булышып килгән кешеләр. Безнең иҗатка битараф булмаган кешеләр, алар үзләре дә рәхәтләнеп концертка киләләр. Шуңа күрә андый кешеләребез, Аллага шөкер, бар. Һәм андый меценатлардан башка, мин уйлыйм инде, иҗат кешеләре яши дә алмас иде дип уйлыйм. Ә менә мунча ташлары шундый Сәфәров кебек, Минниханов кебек шундый җитәкчеләрне җәлеп итә, җәлеп итәләр үзләренә инде, концертларына чакыралар, кайвакыт күренәләр. Сездә менә шундый түрә җитәкчеләр килгәлиме? Килгәли, әлбәттә, килгәли. Аларны инде монда барысын да әйтеп утырудан мәгънә юктыр дип уйлыйм, шуңа күрә булалар, әлбәттә, булалар. Ниндирәк программа булачак? О, программа атала 10 ел бергә, 10 ел янәшә дип. Без чыннан да Дилә белән җырлый башлаганыбызга 10 ел. Но мин алданрак башласам да, барыбер Дилә гел минем белән янәшә булды, гел бергә. Шулай бит. Мин үземнең сольный программалар белән чыгыш ясый башлаганда, 10 ел элек, 2002 елда бу, гыйнвар аенда, шул ук Уникс концертлар залында булды беренче концерт, аннан соң май аенда без аны кабатладык Камал театрында. Чыннан да, монда Дилә минем белән гел бергә иде, гел янәшә. Шуңа күрә дә инде без бу программаны шулай дип атадык та. 10 ел бергә, 10 ел янәшә. Сценарийны яза безнең Фәнил Вакказов. Шул аны барлык безнең тамашачылар белә инде, бик популяр конферансье буларак, ул инде төрле чаралар алып бара һәм әлбәттә безнең сценарий авторы булып тора инде 3 ел рәттән. Һәм алар берлектә Данир Сабиров белән эшлиләр. Данир Сабиров шулай ук бу сценарийга кулын салачак. Әлбәттә, алар тандемда эшләгәч, алар бер-берсен тулыландырачак. Тулыландырып, әйе, бер-берсе белән нык теге мөнәсәбәттә эшлиләр бит инде. Шуңа күрә монда инде әлбәттә аларның искиткеч юморлары булачак, искиткеч, әйтик, яңа юмор, ул бию белән дә бергә бара инде. Ну, сез барысын да ул егетләрне беләсез, чөнки алар чыннан да менә дигән булдыра торган егетләр. Вот. Безнең командага алар нәкъ тәңгәл килеп торалар иде. Шуңа күрә мин аларны бик хөрмәт итәм, яратам. Алар белән без дусларча шулай эшлибез һәрвакытта да. Менә халык килер дип уйлыйсызмы? Халыкка сезнең Ул кызык, кызык сорау.